Гулья, садись в мою машину. Сейчас мы быстро доедем за 5 минут. 5 минут болмаса да точно алып барып коям. Гулья, садись в мою машину. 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 Тырыш егетләр ярыша эшлиләр. Үкәләтеп булмый бит инде. Бигрәк тә бәйрәм көнне шуңа 2 машина йөртүче дә үзем белән. Программабыз яңа форматта чыга башлаган көннән алып бүгенгә кадәр, ягъни 2012 елның август аеннан башлап без бер командада. Таныш булыгыз, рульдәгесе Ситнов Александр Михаил улы. Татарча да аңлый бераз. Мин үзем гавади малай түгел мин авылда. Башымда текә кепкә алтын теш бар авызда. Без аңа Саша дип эндәшәбез. Үзе шулай кушты. Казан егете бик җитез, чыннан да кирәкле урынга 5 минут эчендә алып барып җиткерә. Инде телевидениедә 30 ел армиядан кайтуга ук машина йөртүче булып эшли. Армия дигәннән бүген аның лаеклы бәйрәме. Служил я в Германии, в городе Вюнсдорфе. В 78-м призвался, в 80-м тебе вернулся. Приходишь же молодой туда, ничего не знаешь. Тебя обучают всему. Служите, наберетесь опыта. И всего наилучшего вам. Икенче машина йөртүчебезнең исеме Илдар Шагардин улы Зияддинов. Чыгышы белән Опас районыннан Казанда яши, тартмый, эчми, бик әдәпле, тыныч холыклы. Шулай ук аңа да армия шулпасын бик тәмләп кенә эчәргә туры килгән. Мин 97 елда киттем армияга, 99-да кайттым, рядовой идем. Кайда служиттең? Свердловская область. Алда 5 ай булдым Шипкада. Менә шулай сөйләшә җилдереп кенә кирәкле урынга килеп тә җиттек. Без хәзер Инсаф Абдулла янына килдек. Татарлар тапшыруын алу барыдан тыш, ул әле студентларга сәхнә телендә өйрәтә, төрле конкурсларның жюри әгъзасы да. Бүген мисал өчен ул Бөтен дөнья татар конгрессы бинасында татар кызы бәйгесендә катнашучы гүзәл затларга сәхнә теле буенча усталык дәресләре бирә. Инсаф Фәрүт улы Абдуллин тумышы белән Башкортстанның Әтәч авылыннан. Салават шәһәре индустриаль техникумында укый. 1982 елда хәрби хезмәткә алына. 2 ел дәвамында Амур өлкәсендә хезмәт итә. 1986 елда Казан театр училищесына укырга керә. КДУны тәмамлый. Телевидениедә 1991 елдан. Зәңгәр экраннардагы тормышы сезнең күз алдында. Ә без хәрби хезмәте хакында сөйләштек. Армия кирәк, чөнки ул егетләрне теге яшь җилкенчәкне инде тәртипкә салып тормышка өйрәтә. Тормыш мәктәбе анда инде синән мин моны ашыйм, монысын ашамыйм, бу миңа кирәкми дип утырмыйсың. Шал утырдың, 10 минутта закончить прием пищи, встал, пошел. Иртән зарядка, әбиттә кросс, кич белән кросс, тагы нәрсәләр, шимбе. Спорт бәйрәмнәре, менә шулай торып көнебез үтә. Гомумән армия минеке түгел. Ә ул кирәк. Ой, сездә шундый тыныч, рәхәт. Сәлам. Рәхәт сездә. Айзат, бүген синең 2 сюжет. Әйеме? Айзат Шаймарданов Соба егете, КФУның журналистика факультетын тәмамлаган. Иң җитди темаларны ышанып тапшырырга була. Башлаган эшен 100% башкарып чыга. Бик өлгер, көнгә 3-4 сюжет ясарга сәләтле. Журналистика канында, бабасы да шушы һөнәр кешесе булган. Журналистикада яраткан әйберем ул эзләнү, ягъни булган мәгълүматны түгел, әнәк менә үзеңнең чыганакларың аша яисә башка төрле юллар белән мәгълүмат эзләү. Менә нәкъ шушы процесс журналистикада иң кызыгы. Һәм аны
әлбәттә инде кызыклы формада тапшыра белү. Журналистикада нәрсә ошамый? Журналистларга бераз икенче төрле караш хөкем сөрә. Журналистлардан бераз көлү дә бар, журналистлардан бераз аларны теге җиңелчә генә бер профессия вәкилләре дип карау бар. Менә шул ачуымны китерә. Менә монсы операторыбыз Владимир Гурьянов. Кабаланып аяк киемен кияргә оныткан инде әллә дип уйлый күрмәгез. Ул шулай чыныга. Салкын су белән коена, ит ашамый, ши яшелчә җиләк җимешләр белән генә туклана. Инде 25 ел дәвамында атнаның 3 көнендә гомумән ризык капмый. Шәхсән мин яратам аның бу көннәрен, чөнки ул без төшкә ашка тукталганда да эшли. Кто-то нормально воспринимает, кто-то удивляется, а многие уже привыкли. Даже бывает, приезжаешь в какой-нибудь район, в который постоянно приезжаешь, уже не знают, что я в этот день не кушаю. Казан егете ул, хәрби хезмәттә булмаган, Казан химия технология институтында белем алганда, хәрби җыеннарда катнашырга туры килгән. Армиядан берни белән дә аерылмады ди. По окончании этих сборов нам присвоили звание младший лейтенант. Так вот, офицер запаса. Ну, уже, наверное, давно уже срок прошел. Я не знаю, как сейчас там в этом плане. Кажется, мне кто-то звонит. Юк, хатыны эзләми, өйләнмәгән Владимир. Ә менә Азат Сәмигуллин безнең икенче операторыбыз. Быел гаилә курып җибәрде. Бик җитез егет, Баулыдан. Эшемне мин башладым Баулы телевидениеда. Аннан мин күчтем Казанда институт культуры. Анда укыдым режиссерга. Һәм шул ук вакытта кирдем ТНВ телеканалына «Вызов 112» программасына. Ана шундый экстремальный съемкалар булды безнең. Күп кенә йөрдек, авариялар, судлар. Шуннан мин күчтем Татарлар программасына. Бик шатмын. Без дә бик шат. Редакциябездә шундый уңган, тырыш, ярдәмчел, киң күңелле егетләр эшли бит. Күкләребез аяз, йөзләребез һәр чак көләч булсын иде. Яклыйк, саклыйк бер-беребезне. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Микрофон бар, петличка алдым, ут бар, флешка бар, барысы да җыелдым. Яра, онытма. Синең гадәтең бар анда оныта торган. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачы